Devam etебез. Şirаттагы кытлау хатыбыз кабат Яңа Земница авылына оча. Үзенең 51 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Зәкия Фуат кызы Саитова каршылый. Аны матур бәйрәме белән ихластан кызы Римма, кияве Фәнис, оныклары Амина һәм Данис котлыйлар. Кадерле без, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Без сине шиксез яратабыз. Сиңа барысы өчен дә рәхмәт әйтәбез. Дөньяда синең кебек мәрхәмәтле, сабыр, изге аналар күп булса, һич шиксез аның берсе син әниебез. Газизыбыз, син безнең өчен гомеребез буена ныклы терәк, балаларыңны игътибарың белән урап, күңел яктылыгыңны биреп, тормышыбызны мул һәм тулы итәргә тырышып яшәдең һәм яшисең дә. Оныкларыңа сабырлык, кешелеклелек, гаделлек өлгесе син. Ана назы бирүче дә син. Киләчәктә дә әти белән бергәләп, тормышта салган эзегезнең яктылыгына, уңышларына куанып, әле күп еллар исән имин булып, безне сөендереп, сәламәтлек белән яшәвегезне телибез. Һәр көнегез шатлыкта үтсен. Йортыбызның утын сөндермичә, яшәүдән ям табып, тормышыбызның таянычы, терәге булып, кадер-хөрмәттә, тигезлектә, бәхетле, мул тормышта, тынычлыкта озак еллар гомер кичерергә язсын сезгә. Туган көнең белән котлап, әни, йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Син яшәләнкәй, шибәр әле, чәчләреңдә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү шатлык бит ул безнең өчен дә. Әниебез, һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Жан рәхәте бирсен Раббым сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Хөрмәтле Зәкия Фуатовна, матур теләкләр белән бер рәттән музыкаль бүләк тә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Шатлык вакытыңны әнигәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сакланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен, гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда күзләрің киткән чакта кала озатып, төрле вакыт була кайча күңел тула, төшемә керәсең юатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен, гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым Ычларыңа басып, гел яныма иртәләрен әнкәм киләсең. Гомерләр сүткәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсең. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен, гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен.
bilmesin kaygılar Көрмесін saf şişmede izgi künelin Kış yanıma alıp şınşınıp yaradım Әнейін